Исәнмесез, кадерле тыңлаучылар. Казан әулиясе дип аталган повестімні укуны дәвам итәм. Автор Айзирә Кәриева Акчура. Рәхим итеп тыңлагыз. Хәзрәткә шәкертләре биргән сораулар бихисап иде. Гыйбадәт һәм сөхбәтләр тәүлекләр дәвамында барды. Шундый сорауларның берсе исламда истиқамәт, юнәлеш хакында булды. Хәзрәт менә шуларны сөйләде. Ике нокта арасыннан бер генә туры үтер. Икенче бер туры үтмәс. Кешенең тууы һәм үлеме дә шушы туры сызыктан йөрүдер. Бу сызыкның исеме Сиратул Мустақим, туры юл. Аллаһның мусламаннарга аңлаткан һәм мусламаннар аерылмаска тиешле бер генә туры юлы. Әгәр бәндә бу туры юлдан йөргәндә башында яки уртасында аз гына читкә китсә, вакыт узган сайын барачак җиреннән ераклашыр һәм барачак ноктасына бара алмас. Сиратул Мустақим бер юнәлешле, аннан кире кайту булмас. Һәм дә бу юлдан баручылар бер-берләренә каршы килмәсләр. Бу юлдан баручылар бер-бер артлы барырлар. Алдагылар көчле булса, арттагыларны тартырлар. Арттагылар көчле булса, алдагыларны этәрләр. Сиратул Мустақимнән барган мусламаннар тәфрикага, төрле фикерләргә кермәсләр. Тәфрикага төшсәләр, бу юнәлешләрен югалтуга ишарәләр. Тагын бер сөхбәт язмыш хакында булды. Язмыш хакында хәзрәт булай диде. Дөньяда яратылган бар мәхлукат Аллаһның язмышына хезмәт итәр. Аллаһның тәкъдиренә хезмәт үзеңә хезмәттер. Бу хезмәттә Аллаһны һәм аның Рәсүлен белү, Аллаһка куллык итү нинди зур шатлыктыр. Аллаһ моның өчен бүләкләр. Ни үкенеч, әгәр кешеләр Аллаһны һәм Рәсүлен белмәсәләр, Аллаһка куллык итмәсәләр, алар язмышка хезмәт итүчеләр. Бер фермер хуҗалыгына кунаклар килә. Хуҗа идәрәҗәсенә әйтә: "Кара күзле сарыкны чал, пешер, аны кунакларга бирәчәкбез." Идәрәҗә хуҗасы боерганны үтәгәндә сарык әйтә алмас: "Мин әле 2 яшьтә генә, нигә 4 яшьлекләрне суймыйсыз?" дип. Идәрә итүче дә хуҗасына "Нигә ул сарыкны суябыз?" дип әйтә алмас. Чөнки хуҗа ничек кушкан, шулай булырга тиеш. Ягъни, бер фермада билгеле бер вакыт өчен хуҗа булган кеше теләгәнчә карар бирә ала да, галәмне яраткан, инсаннарны яраткан, барыбызның хуҗасы булган Аллаһ бәндәләргә кагылышлы теләгәнен эшләргә хуҗа түгелме? Көннәрдән бер көнне хәзрәт хәйр һәм шәр, ягъни яхшылык һәм яманлык турында сөйләде. Яхшылык Аллаһтан, начарлык нәфес һәм шайтаннан. Әмма һәр икесе дә Аллаһның рөхсәте белән. Хәйр Аллаһтан, чөнки хәйрле эшкә тотынган һәм яхшылык кылган кеше Аллаһны табар. Әгәр шәр, яманлык Аллаһтан булса, начарлык кылган бәндәдә дә Аллаһны табар иде. Аллаһ зулым итмәс, бәндәнең ничек яшәгәнен белер. Язмышын аның яшәешенә күрә билгели. Аллаһ зулым итмәс. Мөэмин кеше дөнья тормышына ничек карар? Мөэминнең карашы шундый бер караштыр. Ул дөньяда туктамас, дөньялыкны үтеп китәр. Мөэмин кеше дөньядагы ләззәт алу, күңел ачу рәхәтенә караганда аның артындагы җәһәннәмне күрер. Дөньядагы мәшәкатькә, хезмәткә караганда аның артындагы җәннәтне күрер. Мөэмин кеше барачак ноктасын карашы белән дөньядан сайламас, ахирәттән сайлар. Мәсәлән, Пәйгамбәребез бер хәдистә хәрәмнән ерак булганнар акыллы кешеләр ди. Ягъни, кыямәт көнендә Аллаһның каршысында хисап бирәчәген аңлар һәм дөньядагы хәрәкәтләрен, көннәрен хисап көненә күрә исәп тотар. Бу кешеләр, бу инсаннар акыллыдыр. Шәкертләргә бер нәсихәт. Инсаннарга үтеп керү юлы күңел юлы белән. Яратмаганнарга үзен яраттырмаган бер инсан башкаларга бер ни аңлата алмас.
Сизнең беренче вазифагыз үзегезне яраттырудыр. Икенче вазифагыз турышыгыз, амәлләрегез белән үрнәк булу. Ислам яшәү тәртибе. Яшәп сөйләнер. Бу үгеткә каршы киленсә, офыкта яктылык күренмәс. Сөхбәтләшү камил бер диалогка корылганда, ислам әдәбе сакланганда, Аллаһ кушкан гамәлләрне аңлатудан һәм зикр әйтүләрдән торганда, һәр кайсы бер сабак, гыйлем һәм исламны олылау. Газиз хәзрәтнең шәкертләренә җиткерергә омтылганы менә шул иде. Әлбәттә, шәкертләре аның һәр әйткән сүзен, һәр сабагын күңелләренә беркетеп, истә тотып, аңнарына салып бардылар. Остазлары аңлаткан, күрсәткән туры юлдан барырга, туры юлдан йөрергә, туры юлда хезмәт куярга тырыштылар. Абдул-Газиз әл-Казаниның остазлык юлының рухи бәрәкәте менә шунда да күренде. Кадерле тыңлаучыларым, повестьның дәвамы киләсе видеода. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Сорауларыгызга җаваплар бирергә тырышырмын. Комментарийлар языгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.